Сейдашауи. Менің исемім Камалиев Сейдаш Амирович. Қайда мен оқимын? Мен бұл техникумда оқымаймын, бұл институтта оқымаймын, бұл КАИ институтында оқымаймын. Мен оқимын Қазан федераль университетында институт геологии и нефтегазовых технологий бөлігінде. Мен биыл аны бітірдім, биыл қолыма диплом алдым, ерге була. Ең яратқан дәмнушка, сладость дейме? Сникерс ең яратқан. Чүнки анда бик көп шиклеуік. Анда бик көп шиклеуік шуан. Шу сәләтін оларға тілейм. Хәм супер көш халық кебек боласы келе. Міне бұл ике интеллеген супер көш. Сойлар едім, кімді сойлар едім? Абдулла Тукай әлбәтті. Оның шүгірлерін, оның ауызынан ештәсім келе. Ауызынан нешік ол міне оқи өз шүгірлерін. Onlar Пушкин, әлбәттә Пушкин. Ничек инде Пушкинсыз? Пушкин менә дигән кеше, менә дигән поэт, менә дигән язучы, менә дигән кеше үзе. Аның белән әлбәттә. Һәм кем? Бүтән татар зыялылары белән. Гаскар Камал белән күрешер идем менә. Мен бик шул кеше. Аның театры мен вообще шул. Театрына йөрим бик еш. Менә дигән театр. Үштеләк булса минем нәрсәләр сойлар идем. Ну, әлбәттә инде сойлар идем. Күп акча, әйме? Икенчедән күп акча. Үшіншіден көп ақша. Һәм шуның белән бітті. Шаяртам. Мен ойлайым, мен сойлар идем. Біріншіден ақша инде. Шулай нишке әйткән идем. Икенчедән сәламәтлек. Һәм үшіншіден тынычлык бүтән дөньяда. Тынычлык. Менә бик теләр идем тынычлыкны. Исемне үзгәртергә туры килсә, мин үзгәртер идем үз исемемне. Абдулҗавар Игмантуловичка. Игман Саминов Ибн Рашидович дигән исемгә. Бик ошый шул исем. Бик матур шундый бөхтә исем. Менә дигән туры килә миңа туры килә минемчә. Була минем Сейдаш дигән исемем бик матур, миңа ошый. Әлбәттә мин аны үзгәртергә теләмим. Ләкин ике исем булса, менә бу исемне сөйләдем. Игмантуловичка. Ибн Игмантуловичка. Әй, әлбәттә. Нишләп мин Сәләт Кандракүлне сайладым? Беренчедән, дуслар, үзегез уйлап карагыз. Сәләт Кандракүл, шундый табигать, Башкортстан. Шундый җир, әйме? Ничек андый аланны сайламаска? Беренче чиратта, чөнки ул шундый гүзәл җирдә урнашкан. Шуңа күрә мин Сәләт Кандракүлне сайладым. Икенче чиратта, чөнки мин анда өлкән әйдәман булып куелдым. Шуңа күрә һәм бетте. Менә төп
Бу төп сәбәпләр ни өчен мин сайладым Сәләт Кандракүлне. Сезнең белән булды Сәләт Кандракүлнең өлкән әйдәманы Сәйдәш абый. Сау булыгыз, сәл кешеләр, күрешәчәкбез Сәләт Кандракүлдә. Бам!